Исәнмесез эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олга таба койбер темалар турында. Сукбай хайваннарга шикаятләр орта бара. Закон проекты ярдәм итәрме? Җитештерүне кибеттә оештырганнар. Минзәлә волонтерлары алгы сызыкка нәрсә әзерләп җибәрәләр. Россия Дәүләт Думасына закон проекты кертелгән. Ул гражданнарны йортсыз хайваннар һөҗүменнән яклауга юнәлдерелгән. Сәбәбе булып сукбай этләренең үз-үзләрен агрессив тотышы турындагы мәгълүмат тора. Әлеге проблема Чаллыда да бар. Исегезгә төшерәм, безнең чыгарылышларда без шулай ук 54-нче комплекс һәм 68-нче микрорайонда яшәүчеләрнең шикаятләре турында сөйләгән идек. Алар шулай ук күзәтүчесез этләр аркасында зыян күргән. Бу кадрларны безгә 54-нче комплекста яшәүчеләр җибәрде. Алар хуҗасыз этләрнең аларга гаражлардан килүләрен белдерә. Алар сүзләренчә, этләр үзләрен агрессив тота. Алардан инде башка хайваннар һәм кошлар зыян күргән. Шәһәрдәшләребез үз якыннары һәм туганнары өчен борчыла. У меня дети ходят в школу, и, естественно, я как житель этого комплекса опасаюсь за их здоровье, за их жизнь. И в этом плане вот мы все тут сегодня собрались, чтобы вот эту тему поднять. Әлеге хәлгә аңлатма бирүләрен сорап, без автозавод районы хакимиятенә мөрәҗәгать иттек. Алар шулардан мөрәҗәгатләр килүен белдерде. Беренче мөрәҗәгать январь аенда ук теркәлгән, барлыгы исә алар 4. Специализированная служба осуществлен отлов 17 собак. Работа в данном направлении будет продолжена. Пользуясь случаем, хочу проинформировать жителей, что заявки они могут размещать по телефону 56 50 71, 54 76 76. Это приемная администрация Автозаводского района. Шулай ук Траль коммуналь хуҗалыкның телефон номерын Айрат Хөснуллин хәбәр иткәнчә, чираттагы заявка буенча эш бара. Йортсыз этләр мәсьәләсе, аеруча аларның агрессив булулары проблемасы ил күләмендәге проблема. Россия Дәүләт Думасы гражданнарны хуҗасыз этләр һөҗүменнән яклау турында закон проекты кертелгән. На сегодняшний момент он еще не рассматривался ни комитетом, ни на заседании палаты. Я считаю, что сегодня очень мудро поступил спикер Государственной Думы Вячеслав Викторович Володин, приняв решение разослать проект закона в регионы. Вот именно будем опираться на мнение регионов. Закон проекты буенча төбәк хакимиятләре йортсыз хайваннарның приютларда булу вакытын билгеләячәк. Лилия Гатина, Миргайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Пенсияләрне индексацияләү, ана капиталы социаль хезмәтләр. Чаллыда социаль фонд клиент хезмәтенең йомгаклау киңәшмәсе узды. Анда узып баручы елга йомгак ясалды һәм 2025 елга бурычлар билгеләнде. Тулырак Лилия Гатина материалында. 2025 ел башыннан Чаллыда клиент хезмәте 533 меңнән артык кешегә хезмәт күрсәтә. Аларның 150 меңе пенсия һәм социаль пособиеләр ала. Клиент хезмәте җитәкчесе Руслан Шәңгәрәев сүзләренчә, гаиләләрне социаль ярдәм чаралары белән кулачлау 2 дистә ел эчендә 10 тапкырга арткан. Работа в этом направлении не останавливается и будет продолжаться дальше в рамках реализации таких национальных проектов, как «Семья», «Молодежь и дети», «Продолжительная и активная жизнь». Агымдагы елның гыйнварыннан 150 мең шоуларның иминiyet пенсияләре 9,5%-ка индексацияләнгән. Үзгәрешләр ана капиталына да кагылды. 2025 елның февральнан беренче балага сумма 690 мең 266 сумда 95 тиенне тәшкил иткән булса, икенче, өченче һәм аннан соңгылары туганда 1 миллион сумга якын. С 1 января 2025 года вступило в силу изменение, согласно которому при распоряжении средствами материнского капитала на приобретение жилого помещения требуется заключение о его соответствии представляемым требованиям и его пригодности для проживания. Срок такого заключения составляет 1 год со дня его формирования. Ана капиталы чараларының иң популяр юнәлешләренең берсе торак шартларын яхшырту. 83% владельцев сертификата использовали их на эти цели. В 2024 году за распоряжение средствами материнского капитала по городу Набережные Челны обратилось 4,5 тысяч человек. 2005 елга Россия социаль фонды алдында яңа бурычлар куелды. Эшләрнең барлык төрләре буенча күрсәткечләрне саклап калу һәм аларны арттыру, дәүләт хезмәтләрен күрсәтүнең сыйфатын яхшырту һәм башкалар. Нам необходимо обеспечить оказание гражданам услуг в рамках одного окна клиентской службы по экстерриториальному принципу. Доступность предварительной записи на прием, 5-дневный рабочий срок. Прием электронных заявлений по всем услугам и под услугам, реализованным в электронной форме, не менее 90
Шура озағында Башқарма комитет жетекшісі урынбасары Венер Харрисов Россия социаль фонды коллективына хезмәтләре өчен рәхмәт белдерде. Шулай ук белгечләргә хезмәт күрсәтү һәм һөнәри эшчәнлек өлкәсен үстерүгә керткән өлешләре өчен бүләкләр тапшырылды. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шотландыра һәм өйне искә төшерә ала торган әйбер. Планета Добра инициатива төркеме волонтерлары өй ашлары, җиләк-җимеш һәм үләннәр өстәп табигый чәйләр, татлы сыйлар, шәкшә һәм башка бик күп нәрсәләр әзерлиләр. Буларның барысында алар алгы сызыкка җибәрәләр. Безнең төшерү төркеме Минзәләгә активистлар янына барды. Аларның цехы кибеттә үк булдырылган. Эш ничек оештырылган, алдагы материалда күрсәтербез. Шартлы рәвештә кибет берничә секторга бүленгән. Планета Добра волонтерларының һәр кайсы үзенең кирәкле һәм мөһим миссиясын үти. Мәсәлән, монда тәмле коры ашлар әзерлиләр, берничә төрле борщ, рассольник, гөмбәле, карабудай ашлары һәм башка төр ризыклар. Яшел үләннәрне үзебез үстерәбез, халыктан җыябыз, яшелчәләрне киптерәбез, аларны фасовать итәбез. Алар инде рәхәтләнеп, тәмле итеп безнең сугышчыларыбыз ашый. Сыннан бик зур рәхмәтләре килә. Ә күрше өстәл артында волонтерлар эчемлекләр әзерли. Кара чәйгә алар төрле җиләкләр һәм үләннәр өстиләр. Ул чагында ул хуш исле һәм тәмлерәк була. Монда безнең карлыган, гөлҗимеш, кипкән алма бар, җиләкләр җыябыз, киптерәбез аларны. Безнең өйдә барыбызның да сушилкалар бар, шуларда киптергәч, инде монда заварка белән бергә буташтырып аларны менә шундый пакетларга салабыз. Тегү цехында эчке киемнән алып плащка кадәр тегәләр, әмма тегүдән тыш Ләйсән Галиева Россия социаль фондында эшли. Хезмәттәшләре белән бергә ул кичләрен хәрби хезмәткәрләргә бүләкләр әзерләгән. Алар капчыкка татлы ризыклар салган. Безнең егетләр өчен без менә шундый бүләк ясадык. Менә бүләктә менә конфет менә куйдык, соклар куйдык. Һәм менә шундый бүләк, оберег бүләк үз кулларыбыз белән ясалган, менә шундый гипстан ясалган фигуркалар. Волонтерлык эшчәнлегендә махсус хәрби операциядә катнашучыларның әниләре дә катнаша. Алар маскировка җилтәрләрен үрәләр, уру гадәти түгел. Сугышчыларыбыз өчен посылкалар әзерлибез. Безнең бер сугышчыбыз китәчәк, шуның артыннан җибәрер өчен посылка тутырабыз. Без анда тәмле конфетлар, хуш исле чәйләр, төрледән төрле 6 төрле ашлар һәм инде шәк шундый тәмнәр җибәрәбез. Без биредә үзебезнең укытучылар белән бергә, ибдаров булмаган шәһәр кешеләре белән бергә сугыштагы солдатларга гуманитар ярдәм әзерлибез. Шәһәр халкы, авыл халкы бирегә бик күп яшелчә, җиләк, җимеш, тәм-томнар алып киләләр. Без шуларны солдатларга озатабыз. Хәрбиләргә кадәр сакланган килеш барып җитсен өчен барлык әйберләр дә ышанычлы итеп тутырылган. Ә волонтерлар аларга киләчәктә дә ярдәм итәргә ниятли. Лилия Гатина, Эльмира, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Ифтар вакытлары сәхифәсенең иганәчесе флебология медицина үзәге җаваплылыгы шикле җәмгыять. Варикоз, проблемы с венами, сосуды на лице, купероз. Медицинский центр флебологии поможет. Большой штат сосудистых хирургов, проктолог, невролог, специалист по диабетической стопе, ультразвуковая диагностика. Здоровые сосуды – наша забота. Ураза тотучылар игътибарына. Иртәгә изге Рамазан айының 6-нчы көне. Сәхәр ашау төнге 4 сәгать 5 минутта тәмамланырга тиеш. Авыз ачу вакыты 17 сәгать 16 минутка туры килә. Рамазан айының 1-нче 10 көне ул рәхмәтләр иңе көннәре булып санала. 2-нче 10 көне Аллаһы Тәгаләнең ярлыкавына ирешү һәм соңгы 10 көне җәһәннәмнән котылу көннәре булып исәпләнә. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Подарок на 8 марта может быть вкусным. С любовью из Камчатки. Королевский лосось, красная икра, царская рыба. С 3 по 7 марта. Челны, ТЦ Грин, остановка Глобус. В ресторанчике «Хачапури» вкусно, уютно, как дома и по-грузински душевно. До конца месяца пройдите комплексное УЗИ 9 органов со скидкой 45%. Всего за 3350 рублей. Альфа-клиник. Звоните 200 222 200 222.